Здравствуйте. Здравствуйте, Мансур Фидаилевич. Шушикиннің қияшлы сәлемін юллап, bu iş atnağızның бар тек бәрәкәттәгенә uzun тіләп қаламын. Hürmetli ve ғиззәтле efendim. Татар тілінің her bir harfi қадірлім. Кімнікі мына bu? Nendey nazarkatlıq. Eski kiş bu. Ora-tira meni eski olasiz. Sizni eski olashaqman. Men sizni hech shaksiz eski olashaqman. Xatirlaysizmi tegoyasmanda meni nishik bo'lsa-g'i shulay eski olashaqman. Siz oqila ko'rmakdan edingiz. Hali onda o'xsharlaq. Ey, o'xsharlaq. Biriga kelinglar. Bizga ortiq сөйләшеп торырга ярамый. Ona qora shash kerak bo'lgan, ha? To'xtabdir. Sen aşaqla tang var o'ytalimda. Şol damla qizlaring ko'rayim deb kelsam, shot o'ynaman tikida kirdi. O'sha yerinlari yonib pishib izlab kuna tusharga turib. 500 oltin. Men ana bir oltin sizda tortib olgan bo'lar edim da molay сөйләшкән. Нәрсә хәзер мин атай булып, молаем хәтледә калып, түлгә алмыйм булып чыгамыни. Шунысына җитмәсә, Хуан хәзрәтебез бар. Кызны ул белә. Бүген иртә белән генә дә аңа шушы бидонлы кыз турында сөйләп утырдылар. Безнең ханмы? Безнең ханның хатын кызга нәфсисеме? Күзләреннән үк сиздем. Bugün bulmazsa irtəqə o qızını özünün sarayına tortib olacaq. Yarı, gitken mal gitken. Bugün kiş girip, qolamın tüləb qızını özümə nikahlap qoyarğa gerek. Soğlarğa yaramış. Sırxavağız ötken ahırı haligiz nişik? Şükür әлегә бизгәк миннән китте. Күшеп. Belki benim barlıq qılğan dağalarım gərişlərə erişmey də turğanlardır. Tək bir günə dağamda da vallahi deyim, sizə sihat sıramışa qalmadım men. Минем өчен борчылгансыз сез артыгын. Artıq түгел. Sizning sağlığı üçün xanım, qurban итәр идем хәтта үз sağlığım. Siz unutып җибәрәсез дин кануны. Якыннарны сөюнең дә шиге бар иш. Sizə bulğan hislərimnin şigi yox heç. Benim balaklarım, ya benim porqanatlarım, keligiz mene sizge hoş olma, ya. Bekibайның башкыдасын куып чыгардың да, Хаммат белән кызыңа алмалар ашатасыңмы? Кияү ясамыйсыңмы син аны тагын, әй? Хамат кәнигә кияү булырга ярамаган. Аны кайсы җиргә кием? Чынлап сөйлисең. Чынлап сөйлисеңме син? Ә? Чынлап сөйлисең. Kızma. Yigit менә дигән. Эчми тартмый, намаз укымый, ураза тотмый. Мондый җиргә. Эй Аллах! Тәүфигын силәдең инде байлыгын да силә, ул сиңа калый мал түләмәс. Байлыгын Аллаһка шөкер җитәрлек. Шул бикә салынмаган иман капка. Кара каршы икән. Берсе кешенеке, берсе күршенеке. Алса сыйыры бар. Алса җиксә, аты бар. Менә алмаганлыгына күрә тора. Olmagan. Hey! Нәрсә бу дөресме? Безнең балабыз булачакмы? Булырга тиеш иде. Соң ник миңа нелегрәк әйтмәдең? Әгәр дә мин белгән булсам, сине менә мондый каһәрле сәфәргә алып чыккан була идеммени соңа. Мин барыбер ияреп чыккан булыр идем. Бизнесым таралганда да, хатыным ташлап киткәч, мин бит сиңа барсын да бер төкләп җыярга ярдәм иттем. Син миңа игътибар иткәнче күпме вакыт узды. Ул сызымы гына калганда, бәхетебез дә барып чыкмады, тормышыбыз да уңмады. Мин әзерләнгән идем. Тик менә бу монда. Бу җирдә булырга тиеш түгел иде ул.
Мен репетицияларда ясаған едім жеме. Валлахи репетицияларда ясадым. Пред людьми. И я это сделаю, пусть меня убьют. Приведите их ко мне. Я Татыш. Я пришел забрать у тебя мою невесту или умереть здесь. Yok. Ben seni milyon yıllar boyuna yolgan kar bürtükleri sanıcı yaratan. Мен сені миллион yıllar boyuna çıkan kubelekler sanıcı yaratam. Akar bürtükleri kuvvet. Heybetçe bitirse. Білмеймін нешеге айтарға. Тілемеймін. Anne! Ana unda hoşçak bulganlık delirgenmi? Bırak paranız! İşler şuşun gibi laslar! Bırak paranız! İşler şuşun gibi laslar! Alo, hallerin işi Hadişe. Şunları kız nişek. İndiyan kalıplar kız var. Daray, şaltırattırma. Şunlar maliyet vakitinde şarminka. Şaltıratı bilişmediniz mi? Afoydunuz. Cevapla yigit. Мен сізге